Фермерлык белән Алмаз Фәсхетдинов 2011 елдан бирле шөгыльләнә. Ул чакта ул гаилә фермасы дәүләт программасы буенча ташламалы кредит ярдәмендә терлекчелек бинасы төзегән һәм 30 баш савым сыеры сатып алган. Булачак фермерны районда хуплады, 1 миллион сум акча бүлеп бирде. Бүген аның фермасында 40 сыер бар. Сөтне Орча заводына тапшыра. Кредитларын түләп бетереп, Алмаз гаилә фермасына ярдәм программасы буенча кышчылык фермасы төзүгә грант тотты. Ну, мы птицами уже давно сами занимаемся, мы привозили, продавали раньше птицу, до этого, до фермы, и продолжали это действие, как бы. Всегда была это у меня мечта самому выращивать. Бу бинада 10 мең башка кадәр кош-корт тотарга мөмкин. Фермер бер көнлек кызыл тавык токымлы чибиләрне шулай ук бройлерлар сатып ала, чәен каз һәм үрдәкләр үстерәләр. Кошны күпләп сатучылар аша алалар. Быел эшләү кыенлашты, ди Алмаз. Этот год именно начался сложнее, потому что корма в 2 раза подорожали. Имеется в виду для КРС. Если мы ячмень, пшеницу покупали 10 лет, на протяжении 10 лет она от 5 до 10 рублей была, то сейчас уже 20 рублей. Сено также все подорожало. Эштә аңа бөтен гаиләсе булыша. Алмазның әтисе Зинур нигездә сөт җитештерү белән шөгыльләнә. Шулай ук фермер Пановка авылында яшәүчеләрне эш белән тәэмин итте. Киләчәктә ул тагын бер кош фермасы төзергә планлаштыра.